قال عليه الصلاة والسلام الذي لا يتم ركوعه وينقر في سجوده مثل الجائع يأكل التمرة والتمرتين لا يغنيان عنه شيئا. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytты. Тулысынча руку ясамаган. Һәм сәҗдәсендә шукыган, ягъни сәҗдәсен тиз башкарган. Кеше ачлыктан коткармый торган бер яки ике хөрмә җимеше ашаган кешегә тиң. Күбебез бүген намазларын дөрес укымый. Күп кеше бүген намазларын дөрес укымый. Нигә дөрес укымый? Чөнки белми ничек дөрес укырга икән. Ул белми ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям укыган намазны. Белми. Намазның бар шартлары, намазның бар әркәннәре, намазның бар ваҗибәтләре, сөннәтләре һәм намазны дөрес укыр өчен буларны белергә кирәк. Ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намазын укыган. Һәм бу хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, тулысынча руку ясамаган. Тулысынча руку ясамаган. Һәм сәҗдәсендә шукыган. Yani тулысынча руку ясамаган, ул рукуга төшеп җитмәде. Инде менеп китте кире Самиаллаһу лиман хамидә дип. Самиаллаһу лиман хамидә дип менеп җитмәде, инде китте сәҗдәгә. Бит тураю шулай намазның әркәннәренең берсе. Yani син рукуктан күтәрелгәч турайганнан соң, пока син до конца турай бетмисең, ахырга кадәр турай бетмисең, тынычланмыйсың. Бу тураюга кирми. Һәм син намазның әркәнен үтәмәгән буласың. Әгәр син намазның әркәнен үтәмәсәң, димәк син намазың кабул түгел, дөрес түгел. Шулай тумәнина, тынычлык намазның әркәннәренең берсе. Син әгәр дә рукукта, сәҗдәдә туктамыйсың икән, тынычланмыйсың икән, димәк син рукуың, сәҗдәң дөрес түгел. Шуннан соң ул турай бетми, чыгып китә сәҗдәгә. Сәҗдәсен син аны карасаң, менә ничек шукыган шикелле, yani тавык ничек җим шукый җирдән бер туктамыйча, башын төшерә күтәрә, менә шулай укый ул намазны. Бу мондый намазлар дөрес түгел, чөнки бу намазларда әркәннәр үтәлми. Намазның әркәннәре үтәлми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аның сахабалар намазларын булай укымадылар. Икенче яктан килсәк бу мәсьәләгә, менә син намазга килдең син мәчеткә. Син намазга килер өчен, әйтик, китте синең 15-20 минут вакытың. Тәһарәт аласың 5 минут. Менә сиңа ярты сәгать. Кардәшләрем әйтсәң, һәм шунда килеп, шуның кадәр вакыт әрәм итеп, әле син намазда басып торасың. Үтә инде шул намазның җиреңә җиткереп. Син бит килдең, ни кызганыч шунда килеп, күп вакыт әрәм итеп, намаз укып, һәм синең шул намазың кабул кылынмаса. Ни кызганыч. Бу бит исламның нигезләренең, төп нигезләренең берсе. Кыямәт көнендә кеше урыныннан да кузгалмаячак намазы өчен соралганчага кадәр. Намазы өчен соралганчага кадәр. Бу бит ислам әркәннәренең берсе. Аллаһның төп әмерләренең берсе. Шуңа күрә инде бу намазны җиренә җиткереп укый инде. Җиренә җиткереп укыр өчен өйрән. Ничек укырга намазны? Син бүген өйрәнеп йөрисең, кем кафир, кем ялгыш эшләгән, кем нәрсә сөйләгән, кем кая барган. Шушы намазны өйрәнә алмыйсың. Һәм синнән сорасаң намазның арканнары ничә дип, син хәтта шуңа да җавап бирә алмыйсың. Белмисең син аны шуңа күрә. Белсәң син намазыңны дөрес итеп укыр идең. Ничек намазны дөрес укырга? Рукугны ничек дөрес ясарга? Кеше рукуга төшкәч, ул төшеп аның аркасы турай бетергә тиеш. Шушы хәлдә 90 градуста. Аңладыңызмы? 90 градуста. Аркасы турайып, yani җиргә, идәнгә. Аның гәүдәсе параллельно булырга тиеш. Аңладыңызмы? Һәм шул вакытта ул шушы туктаганнан соң, бөгелеп туктаганнан соң, рукук вакытында әйтелә торган сүзләрне әйтергә тиеш. Мәсәлән, Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим. Һәм шуннан соң Самиаллаһу лиман хамидә дип турая. Турайып беткәннән соң, аркасы турайганнан соң, тынычланганнан соң, ни дип әйтә? Раббана ва лакал хамд кимендә. Раббана ва лакал хамд дип әйтә. Һәм шуннан соң төшеп китә сәҗдәгә.
Secdege düşüp gitkendan soň başı bilen hem burunları bilen, barmaklary bilen, tiyişli urunları bilen tiyerge tiyişli urunları bilen jerge tirelgenden soň, tınışlangandan soň aýtan näçe diýip? Kiminde Subhane Rabbiyel A'la diýip. Subhane Rabbiyel A'la. Hem mene bu indi dürüst ruku' hem dürüst secde boldy. Nişik bizge kildi? Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem.